Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы рәисе сайлауларында ышанычлы җиңү яулады. Шулда сайлау участоклары ничек эшләде? 5 ел эчендә 15 000 порция Рөстәм Гатин катлаулы тормыш хәлендә калганнарга ярдәм итүен дәвам итә. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы рәисе сайлауларында ышанычлы җиңү яулады. Россия үзәк сайлау комиссиясының соңгы мәгълүматларына караганда, аның өчен 88% сайлаучы үз тавышын биргән. Калган кандидатларның нәтиҗәләре түбәндәгечә бүленде. Хафиз Миргалимов 4,97%, Руслан Юсупов 4,20%, Виталий Смирнов 1,90% тавыш җыйды. Исегезгә төшерәбез, бердәм тавыш бирү көнендә шәһәр территориясендә 3 дәрәҗәдәге сайлаулар, Татарстан Республикасы рәисен сайлаулар, 18-нче Мәләкәс округы буенча Республика Дәүләт Советы депутатын өстәмә сайлау һәм шәһәр советы депутатларын сайлау узды. Шулда сайлау участокларының ничек эшләүе турында алдагы минутларда сөйләрбез. Шулда тавыш бирү көнендә 173 сайлау участогы ачылды. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев 23-нче мәктәпнең сайлау участогында тавыш бирде. Среди кандидатов на пост раиса Республики Татарстан я нашел достойного человека, активного, целеустремленного, которого я долгие годы знаю, с которым работаю уже практически 30 лет. И, безусловно, я выбор остановил на этом человеке. КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагогин 46-нчы мәктәптәге сайлау участогында тормыш иптәше Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Кагогина белән булды. Если брать нашу республику, то субъект федерации, который отличается отличным развитием, стабильной обстановкой. Вот, и, конечно, человек, за которого мы голосуем, должен уметь это обеспечить. Конечно, вот, мы выбираем лидера нашего субъекта и тех людей, кто пойдет в городской совет. Сайлау участокларында махсус хәрби операция ветераннарын да очратырга мөмкин иде. Активно прививая гражданскую позицию своим детям. И мы их постоянно брали на выборы. Но сейчас наши дети уже вводят наших внуков также на выборы. Волонтерлар да актив тавыш бирде. Бәйләм белән шушы сайлауларга килеп, ул безнең бурычыбыз. Ватан алдында менә шушы сайлауларга килү үзе бер бәхет, ул шатлык, күңелле бәйрәм дип әйтәм инде. Мин үземнең командам белән бу көннәрдә 100 килограмм чәкчәк ясадык. Менә шушы егетләр безгә барып җитсен. Һәм шушы чәкчәкне монда инде сайлаучыларның комиссияларына да килдек чәйшәргә. Бердәм тавыш бирү көнендә 4868 сайлаучы беренче тапкыр сайлауларда катнашты. Нигезле сәбәпләр аркасында үз сайлау участокларына мустакил рәвештә килә алмаучыларны да игътибарсыз калдырмадылар. Надеемся на лучшие времена, что все было к лучшему. Общение с людьми как-то и праздничное, и вот политическое. Все равно хочется, чтобы в городе все было хорошо. Шулай ук бердәм тавыш бирү көнендә всей семьей на выборы Татарстан алга фотоконкурсында катнашучылар өчен сәгать сайын призлар уйнатылды. Алар арасында смартфоннар һәм 2 автомобиль бар иде. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Йорчалы проспектында төзекләндерү эшләре башланды. Чалы халкы берничә тапкыр трамвай кичүләренең канәгатьләнерлек булмаган торышына зарланган. Ниһаять, машина йөртүчеләрне ишеттеләр. Бүген Низамеддинов урамы һәм Казан проспекты киселешендә юлны яптылар. Бирдә нинди эшләр алып барыла? Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Бүген Йорчалы проспектында ГЭС бистәсе ягына таба ремонт эшләре башланды. Трамвай кичүе начар хәлдә иде дип билгеләп үтә машина йөртүчеләр. Алар белдергәнчә, машиналарга зыян китермәсен өчен минималь тизлекне сайларга туры килгән. Шуңа күрә вакытлыча уңайсызлыкларга аңлап карыйлар. Автомобиль юллары предприятиеләре хезмәткәрләре демонтаж эшләрен башкаралар. Мое дело вот щебень. Нижний слой щебень катаем, потом нижний слой асфальта и верхний слой асфальта. И все сдаем потом. Низамеддинов урамы һәм Казан проспекты киселешендә автомобиль хәрәкәте өлешчә шикләнгән. 3 полосаның икесе ябык. Белгечләр трамвай кичүен ремонтлауга кереште. Аларның сүзләренә караганда, эшләрне мөмкин кадәр тизрәк тәмамларга планлаштыралар. Сейчас на данный момент производится укладка асфальта. То есть мы изначально
уплотняем щебень, проливаем ее для лучшей цепки эмульсии, укладываем 2 слоя асфальта, все это закатываем катками для лучшего уплотнения. Ну, даем остыть и полностью по проспекту открываем движение. Яршылы проспекты бойынша хәрәкәт бу атнада тулысынча ачык булачак дип өстәде белгеч. Чалда яшьлек һәм тынычлык проспектлары автозавод һәм Сөембикә, Рәис Биляев һәм Мәскәү проспектлары, Королев урамы һәм тынычлык проспекты киселешләрендә, Хәсән Туфан һәм Сөембикә киселешләрендә трамвай кишүләре ремонтланган инде. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. 5 ел içinde 15.000 порция Чалда кеше приюты проектының бірінші 5 елыға нәтижелері шундый. Идея авторы җәмәгать эшлеклесе Рөстәм Гатин ул катлаулы тормыш хәлендә калганнарга ярдәм итәргә карар кылган. Бигрәк тә ковид пандемиясе вакытында тора-бара Рөстәм Гатин үз тирәсенә фикердәшләрен җыйды. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Беренче тапкыр кеше приюты үз ишекләрен 2020 елда ачты. Шуннан бирле килүчеләрне кайнар ризык белән тәэмин итәләр. Рөстәм Гатин үз тирәсенә фикердәшләр командасын җыя алды. Йортсызларга һәм катлаулы тормыш хәлендә калганнарга юристлар, чәчтарашлар, медицина хезмәткәрләре һәм башка бик күпләр ярдәм итә. Бирдә кешеләр кайнар ризык алалар һәм барысы да бушка. Порядка 15 тысяч человек или 15 тысяч порций мы раздали. Очень много людей нашли через проект «Приют человека» жилье, очень много людей нашли работу, одежду мы им раздаем, обувь, книги раздаем. И уже почти 5 лет мы помогаем жителям нашего города, республики. Я очень люблю свою республику и хочу, чтобы другие люди, по моему примеру, любили ее так же, как и я. Волонтерлар авыр тормыш хәлендә калганнарны ашатып кына калмый, иләре булмаганнарга Рөстәм Гатин һәм аның дуслары документларны торгызырга булышалар. Аларны яшәү һәм шөгыльләнү урыны булмаган затлар өчен социаль җайлашу үзәгенә җибәрәләр. Берәүләр кеше приютына ярдәм өчен килә, икенчеләре аралашу өчен. Я сюда прихожу для общения с народом. Ну, тут в основном наш возраст. Мне нравится тут. Рустам хорошо. Он вообще к людям лучше относится. Вот к нам, к пенсионерам. А мы его любим. Он хороший. И всех, кто здесь, они нас встречают прямо как будто мы им родные. Рустам Гатин с своей командой оказали мне большую помощь. Есть где покушать, есть где умыться. Помогают питанием. Года 4, наверное, хожу. Кеше приюты барысына да ярдәм күрсәтәчәк. Бердән-бер шарт аек булу. Кагыйдәләр шундый диде Рөстәм Гатин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Только с 13 сентября по 12 октября в торговом центре «Палитра» лучшие представители кошачьих пород со всего мира в Котто-деревне.